Біргәләшеп кенә эзләйек дип уйлыйм. Біргәләшеп. Чөнки моны кайсы бер юнәлештәрдән без киләчәген күрә белмәйбез. Бүгенге көн менән генә хәл итеп өйрәнгәнбез. Без моны теге югарыдан карап дигән дөнья кимәлендәге хәрәкәтләрдән, башка илләрдәге булган суалыштардан адагын күреп, моны шуны халыкка җиткерәбез дигән уй менән йөрибез. Һеҙҙең ниәтегеҙ һәйбәт, әлбиттә, балаларҙы русса белем алдырып, юғары уҡыу йортона индерергә, еге буйынса юғары өлгәштәр, юғары проценттар алыу бик һәйбәт ниәт. Ләкин башҡортлыҡҡа процент ҡуйып булмай. Милләттең миллилегенә процент ҡуйып булмай. Һәм беҙ аны яйлап ҡына юғалта барабыҙ. Мына шуға беҙ үҙебеҙ дә ҡайсы саҡта аптырап ҡалабыҙ. Килер быуын, мына бүгінгі рухлы уҡытыусылар, рухлы директордар, рухлы ағинәйҙәр, алар бит яйлап китә бара. Һәм үҙебеҙҙең мәҙәниәтебеҙҙе, тарихыбыҙҙы белмәгән быуын килә. Улар ата йәшәй булыр. Улар мына беҙҙең балалар менән шөғөлләнер. Улар ниндәй юҫыҡта шөғөлләнер икән? Мына шуны саҡ ҡына беҙ уйлап ҡарайыҡ. Быны берҙән. Икенсенән, бала рус телендә ярай, белем алды. Мин аға бер дә ҡаршы түгелмен. Ләкин ул булған белемде генә ала. 2-гә 2-не ҡуштан 4 булды. 2-гә 3-те ҡуштан 5 булды. Ярай, 2 + 2 это 4. Булды, русса бөтөн предметтардан да русса белем алды. Хәҙер һеҙҙә бөтөнлөгөҙҙә интернет бар. Шуға иң яңы бер мәғлүмәт менән бәйләйем тием. Яңына Әбиәле ҡыҙыҡайы беҙҙең «Ты супер» тигән ярышта ҡатнашты. Шулаймы? Ҡаранығыҙмы? Инглиз телендә йырланы. Үтмәне. Шануға нимә тиенеләр? Башҡорт телендә йырланы. Халыҡ йырын йырланы. Шунда ултырған жюри ағзаһы нимә тине? Надо было начинать с этого, это у тебя в крови, Һәм Пресняков аңлананы. Это у тебя в крови. Башҡа тел, беҙҙең ҡанға һалынған ғилемде лә, рухты ла, илһамды ла, башҡа тел менән беҙ уята алмайбыҙ. Беҙҙең ҡанға һалынған бөтөн һәләтте фәҡәт тыуған тел генә уята. Килер ваҡыт, бер ваҡыт беҙ Әхмәт Сөләймәновтар менән, Мөхтәр Сәғитовтар менән ғорурланыу 100 йылға артта ҡалыр. Бүгенге көн ғалимдар беҙҙең сығырмы? Үҙенең тыуған телендә белем алмаған балалардан ғалим сығырмы? Ул фәҡәт тыуған тел генә беҙҙең ҡанда һалынған әйберҙе уята ала. Мына шул мин шул егеттең әйтеүенә шул тиклем ҡыуанып ултырҙым. Пресняков һәм башҡа жюри ағзалары это у тебя в крови. Ана шул это у нас в крови тигән нәмәне беҙ нисек уята алабыҙ? Мына шул хаҡта беҙ уйлайыҡ. Мин әйтәм бит, рус теленә лә ҡаршы түгелмен. Русса уҡытыуға беҙ яйлап ҡына күсәбеҙ, аны хуплайҙар. Урыс теле булып әйләнеүебеҙ хуплана, сөнки урыс милләте лә һаман һан яғынан кәмей. Тулландырырға кәрәк. Ул беҙҙең изге бурысыбыҙ, сөнки Рәсәйҙә йәшәйбеҙ. Ләкин беҙ бит үҙебеҙҙе лә һаҡларға тейешбеҙ. Быныһы бар. Шунан хәҙер ситтән кешеләр күп күсеп килә. Ҡытай ла, әрмәне лә, башҡаһы ла күсеп килә ауылдарға, бигерәк тә Башҡортостан еренә. Һәм улар ниндәй ауылды һайлай? Башҡорт мәктәбе булған ауылды алар һайламай, сөнки балаларына алар башҡортса уҡытҡыһы килмәй. Алар рус мәктәбе булған ауылды һайлай. Байназарда рус мәктәбе тиһәләр, әйҙә, балаларымыҙға бар. Башҡортса өйрәнеү ҡыйын түгел. Башҡортса ит итә тигән һүҙҙе генә үҙгәртһәң, һөйләшеп була. Хәҙер башҡорттар рис тип һөйләшә, малина тип һөйләшә, обижать итә тип һөйләшә, звонить итәм тип һөйләшә. Звонить иттем тип, иттем тигән һүҙҙе генә үҙгәртә белһәгеҙ, бөтә ҡылым русса. Понедельник внугым звонить итте, холодильнигimde включать итергә киләм тигәйне. Урыс аңлаймы быны?
Аңлай. Мына біздің башқұрт тіліміз шуға айленіп барады. Біз шулай етейік ме? Мына шул хақта ойлап қарайықсақ қана. Байназарды біз қолдан ысқындырайық ма? Ысқынасақ, әгерде біздің бұлын мына келешекті ойламайынса, осы инерциямен барады екен. Біз бір вақыт Байназарды һәм бүтін бүрлерді ысқындырылсақ біз. Дүниялағы бүтін илбасардар да Уралға ұмтылған, Көнияқ Уралға. Чөнки һез бәлки кайсы бирләрегез беләләр, кайсы бирләрегез алмайдыр. Башкортстанның Көнияқ Урал бигрәк тә бөргән ул җирнең кендеге. Кут хаклаган урын. Шуның өчен хәтта нейрәк булса да илбасардар ошол кутлы урында аларга тырышкан. Без әле аны хаклап киләбез, үзебезнең кутыбыз менән. Хаклай алмайбыз икән. Коръәндә әйтелгән бит. Кавым үзен хаклай алмай икән, мен аны икенче кавым менән алмаштырам дигән. Һәм без икенче кавымга әйләнеп китербез. Күз алдында мына Мишәр халкы юк булды бит. Юк, Мишәр дигән айрым кешеләр бар. Бегишев Хайдар җөренә ул. Мин Мишәр дип ярдар Мишәр сәйрләп кадәр Аллаһка шөкер, аның тугры кызы бар, тугры кызы ярда Мишәр сәйрләп дип. Ләкин Мишәр җырын тыңлаучы Мишәр халкы бармы? Мына ошо хәлгә калып куймайык. Шуга төрле яклап уйлайык та, уртак бер фикергә киләйек. Артаган нәмә эшләргә тиешбез. Минем фикерим шәхсән. Башлангыч белемде балалар, башлангыч класста бүтән предметларны да башкортса алырга тиеш. Чөнки халык әйткән, уңда һулда айыра белмәй дигән көнгә килеп төшербез. Нимә ул уң, нимә ул бу? Нимә ул алу, нимә ул кабатлау? Хәтер балаларыбыз белмәй. Балаларыбыз белмәгәч, ага аңлатабыз дип өйдә үдебез русча һөйләшеп утырабыз. Шуға һеч югы башлангыч класста бит. Башкортса укытайык. Артаган предметларда ике телдә алып барырга мөмкин. Бундагы укытучылар бөтенләй башкорт укытучылары. География гына башкортса терминдарын бил. Биология башкортса терминдарын бил. Ул сакта бит Ристан бутка бишрәм малинанан варенье кайнатам дип һөйләшмәде. Хурайлары, агачлары дөгөтүп һөйләшерде. Ул сакта бит русча һөйләшүгә күчмәбез, балалардан тода һөйләшербез. Мына минең җәйләүдә шундый балаларга әйткәнмен җәйләүдә. Минең менән башкортча гына һөйләшеп дип, чөнки җәйләүдә безнең башкорт мөхите. Шуның өчен 21 көн эчендә урыс телле башкорт балаларына рух алып кайтарылды. Телен тулынса үзгәртеп булмай, ләкин аларга рух алына. Мен бір вақыт шундай хәл булды. Карван һарайга алып бардым балаларды. Һәм теге карван һарайды беләгедер инде. Манараның ишегеннән сыккан һәм балкон. Шул балкондан чыгып карап торган аста бер бала телефоннан шалтырата. Атай, 9 класс бала булып сыкты, ул 9 биткән. Атай, миңа уят. Атай, мен кайтуга документларымды урыс мәктәбеннән алып башкорт мәктәбенә бир. Карван һарайды башкорттар халганында белмәгәнмен. Тарихты укымайбыз икән, без башкорттың нимә эшләгәнендә. Кем ул кыпсак, кем ул бөргән, кем халган ул карван һарайды. Белербез московский нәйләрде, князьләрде, киевский уларын белербез. Плащ Ярославны укып утырабыз. Плащ Ярославны һәләт әле. Полуистар менең Олегымды үтерде дип, полуистар кемдәрләр? Кыпсактар. Һәм шул Ярославнага кушылып, үзебезнең кыпсактарды карга утырабыз. Шулай итеп без яйлап кына үзебезгә хезмәт генә югалуга табан юл алырбыз дип уйлыйм. Әгәрдә ошолай булса, шун шәхси яктан. Баланың теле ни тиклем бай, ни тиклем моңлы. Шул тиклем безнең күңел пәрдәбез корылмай. Бала менән туган телдә аралашак. Мына мен әле балаларга аңлаешлы булган өчен Акбудатның 3нче ханында яздым. Кәҗә көтү кайтып килә, кәҗә бәрәсләгән, бәрәсе ятып калган һәм шып туктай да, кәҗә нәмә эшләй? Бакыра.
Унарлыган бәрәс араһынан кәҗәнең үденен генә бәрәсе яуап бирә. Улар нимә эшләнә? Улар өн менән тоташты. Каз бәбкәләрен үденең өне менән таба. Үрәк бәбкәләрен үденең өне менән таба. Тавык үденең өне менән үденең бәбкәләрен сибештәрен таба. Кешелә өн менән тоташкан. Әбез җир йөзендәге иң аңлы җан ияһе балаларыбыз менән үдебезнең өнде үдәбез. Ул үдеү нимәнән башлана? Иң элек исем кушылган. Без башкорт өне булмаган исем кушып, көн һайын балабызга шул исемде кабатлабыз икән. Без бала менән үдебезнең арала күңел пәрдәһен һаман ныгыта барабыз. Безнең арала өн менән тоташу өйлә бара. Мин аптырайтыргайым, был нишләп кендек инәһе атайыңа ата әйтин, әсәйеңә әсә әйтин, агайыңа ага әйтин, апайыңа апа әйтин дигән һүзләр менән кабул итә икән баланы дип. Бәй, кеше атаһына ата әйтеп әйтә инде дип уйлыйм. Атак. Атаһына папуль дигән балалар да була башлады бит хәзер. Әсәһенә мамуль дигән балалар да була башлады. Бабуль дидут. Менә был безнең араны үҙмәйме? Үҙе. Шуннан ярай, балаларыбызга югары белем бирдек, һәйбәт, төрле телдәр өйрәттек. Иң югарыһын алды һәм ул Америкага чыгып китте. Менә хәзер җәйләүгә Америкадан бер хатын хат яза. Шул тиклем түземһезләнеп көтеп йөрим ди балама 12-13 яш тулганын ди. Баламды җәйләүгә ебәрәм Америкадан. Мин үдем ди Башкортстандагы ди. Мәйтәм, һиңә нишләп кәрәк булды? Сып киткән Америкага. Башкортстандыга хыянат иткәнең, телеңә, илеңә, халкыңа хыянат иткәнең. Хәзер ул баламды гына ебәреп нимә отаһың? Инәй дә мин аңлаган ди. Балам исмәһем әсә дип әйтеп өйрәндем ди. Көненә бер тапкыр булһа мин туган өнемдә әсә дигән һүзне ишетәм ди. Һәм быел минем балам Янсора җәйләүгә килтерәм. Һәм әсә дип әйтеп өйрәтәм. Теге Америкаларга илем хаткан кадакайның күңелен күрсен. Менә шулай һөйләй торган һүз күп ул. Беренчедән, без баланы югалтабыз, бала белән бәйләнеште югалтабыз. Икенчедән, без Байназарды югалтып куймайык. Өченчедән, Бөрьәнде югалтып куймайык. Һәм без алтын урталыкка киләйек. Һеҙҙең фекерҙе тыңлайык, безнең фекерҙе тыңлайык. Нимә эшләһәк уңайлы була? Минеңсә, ана шул, минең фекерем шул. Баланың күңеленә моң, туган тел моңы һеңеп калган өчен, ул онотмаслык булган өчен, безгә башлангыч класста мотлак бөтен предметларда башкортча укырга кирәк. Бына бер шуннан тагы Ходай кешелек дөньяны яраткан чакта медицина булыр, скальпель булыр, алыр хакыркып җибәрде, кабат тегеп куярдар, артыгырын алып ыргытырдар дип уйламаган Ходай. Һәр кешегә, һәр халыкка, һәр төбәккә дәвалану усулы биргән. Һәм уның һәр кешегә биргән дәвалану усулы нимә? Һәр уйлап караганнар бар микән, кеше нишә йырлай икән дип. Җыр биргән Ходай безгә. Моң биргән. Без җырлап, моңланып, йөреп үдебезнең нерв күзәнәкләрен дәвалайбыз. Аны яйга һалабыз. Шул җыр онытыла бит. Русча укыган балалар бит башкортча җырлап йөри алмаячак. Менә мин бер сыгарлыш кисәндә булдым 11 класстан. Русча укыган башкорт балалары. Русчала ярлап карайлар килеп сыкмай, тегеләйдә ярлап карайлар килеп сыкмай. Шәмбәр әйткән, мин күбәләгемде беләм дигән. Әйдә ту күбәләкте ярлайык. Бер генә күплетен белде. Һәм шул күбәләгем түгәрәем дигәндә 8 тапкыр кабатланнар. Ни өчен кабатланнар? Аларның канындагы был моң. Аларны җырлагы килә, ләкин җырлай алмай. Мана без балаларыбызны нинди хәлдә торгызып калдырабыз. Шул һеҙгә бик әҙ генә өлөшөн. Әйттем, әйтә торган фекерҙәрем күп. Йома көнө нимә ул туган тел дигән мәҡәләм сыға Башҡортостан гәзитендә. Теләһәгеҙ тағы уҡып ҡарағыҙ, анда байтаҡ ҡына миҫалдар алынған.
сын булган, дөньялары булган мисалдар, шулык менә җәйләүгә баламды ибәрәм дигән мисалда алынган. Мен еш кына һөйләйм, нәйде, Свердловскийда мен булдым, баламның башына операция эшләтеп яттым. Шунда булган бер хәл, скальпель менән мейне ярып ибәрәләр башты. Мейгә нең бер күдәнеге эләгеп кала скальпель. Һәм шул күдәнәккә бәйле орган зарарлана. Шуның өчен һәр авыру белән бер кеше ярып бара. Я аягы вакытлыса туктай, я кулы, я күзе күрмәй, я колагы ишетмәй. Бер хатын телһез калды. Менә ул безнең иргәлә яткан хатын. Балары килә һөйләшә алмай. Бер 3 көндән тегенең теле асылды. Тел тиз асылмай ти, яртышар ел китә ти. Тел асылды, теге хатын башкортча һөйләшеп китте бит. Скальпель эләккән күдәнәк ул рус теленеке, моның һөйләшеп биргән теленеке булган. Русча асылманы. Башкорт теле кайда булган ул? Менә мине һәр вакыт шулар нәйтә. Шунда һорау, кайда ул безнең туган телебез? Мейлеме ул? Кандамы, тавандамы, бармактамы? Ул бер химик атоммак бәләкәй генә бер нәмәме ул? Нимә ул туган тел? Туган телдә һөйләшеп алып китте, 3 балаһы килә бернең телен аңламай. Сан эргәле яткан авыру итәһең, әсәйгә дисек аңламай, нинди телдә һөйләшә ул? Она на аульском языке ти. Сан теге Мәрия хатын әйтә, не бывает такого языка ти. Һез нинди милләт кешеләре? Башкорт. Бахан Силәбенекеләр, теге Силәбе 40 шартлыган сакта Сибергә сыгып киткәннәр, һәм урыс телле булып үткәннәр. Кан хәтере уянды. Мен шундай төрле хәлләр мине һәр вакыт уйга ала, шуннан уйлыйм инде. Ул туган телнең нимә икәнен төшенеп тә йетеп булмай, чөнки ул Ходай сире, табигать сире, кешегә нимәгә ул танау, нимәгә ул сәс дип уйланмый бит. Нишә бирелгән туган тел дип тә уйланмыйк, балаларыбызны туган телдән яздырмыйк. Рәхмәт, игътибар өчен.